Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Павловка эшчеләр поселогына юллыйбыз. 21 гыйнвар көнне үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хаметов Рөстәм Шәүкәт улы каршылаган. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Венера Руфиатовна, улы Салават, Павловка эшчеләр поселогыннан Коротковлар, Назетовлар гаиләләре, Сызрань шәһәреннән Курмаевлар, Кузахметовлар, Вакуровлар, Аминовлар гаиләләре һәм Мәскәүдән Алиевлар гаиләсе дә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәшем 1964 елның 21 гыйнварында Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылында якты дөньяга аваз салган. Тырыш, акыллы, итагатьле, тәртипле бала булып кичкенәдән үк үсеп, уңышлы килеш мәктәпне тәмамлый. 1982 елда илебез алдында булган хәрби бурычын үтәр өчен армия сафларына алына. Шушында ук ул прапорщик дәрәҗәсенә җитеп, 2004 елга кадәр бар гомерен хәрби хезмәткә багышларга карар кабул итә. Әфганистанда барган бәрелешләрдә һәм Чернобыль афәтендә дә катнашып ул батырлык ордены белән билгеләнә. Дуслары, командирлары тарафыннан да олы хөрмәт итергән хәрби хезмәткәр була. Шәхси тормышына килгәндә ул гаиләдә яраткан тормыш иптәше һәм бик кадерле әти булып та тора. 2004 елдан алып без тормыш иптәшем белән Павловка бистәсендә гомер кичерәбез. Тынгы белмәгән, яраткан ирем бар дус туганнарга да ачык шат күңелле, олы йөрәкле кардәш булып яши. Аеруча кунаклар каршыларга ярата. Улы Салават өчен бар яклап та үрнәк булып яши белә. Яраткан кешебез. Рәхмәт сүзләре артык күп әйтергә мөмкинлек тә вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөресләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, без барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Туган көнең көнне минем ихлас сөюем хакында ярату сүзләре дә кабул ит. Әгәр бу тормышта рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Мин сине яратам һәм хөрмәт итәм. Алтыным син минем, иң кадерлем. Сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп инде байтак еллар үткәнбез. Батыр улыбызны да үстереп гомер уртасына җиткәнбез. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссын алда яратканым минем, бергә яшәүләре ул рәхәт. Ярый әле син бар әткәй, өебезнең тоткасы, кояшы син. Үз аякларыңда йөреп, сәламәт булып, тагын әле озак еллар безнең белән бергә үткәрсәң иде. Туган көнең кадерлебез, без моңа шатланабыз. Синең хакта сөйләгәндә кошлардай канатланабыз. Син бик сабыр, бик акыллы, бар эш хәлеңнән килә. Синең яныңда вакытта бар кайгы, борчу шилә. Киләчәк көннәр сезнеке алда тик гүзәл булсын. Бүген эшебез зинһар тыныч шатлыкка тулсын. Котлы булсын, матур үссен иң гүзәл туган көнең. Бу дөньяга шатлык белән нык аваз салган көнең. Хөрмәтле Рөстәм Шәүкәтович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Güller gülle, jillerde dertli bugün. Bar dünyada beyrem günü, senin bir tuğan günün. Tuğan günün, tuğan günün, köngline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sitsin bəxit gültesin. Tuğan günün, tuğan günün, köngline dert üzütesin. Senin her bir tuğar günün, sitsin bəxit gültesin. Oyun külkü üzülmesin, sıylı tabınlarında. Şey urtalarına bit, ömrün kalendarında. Tuğan günün,
Күңелеңе дәрт түзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңе дәрт түзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлтәсен. Kilişkine Söygen yar nazı üstelsin Yürekler dibişine Tuğan künün Künlüğüne dert üzütesin Senin her bir tuvar künün Sipsin bəxit gültesin Tuğan künün Künlüğüne dert üzütesin Senin her bir tuvar künün Sipsin bəxit gültesin Tuğan künün Künlüğüne dert düzütesin Senin her bir tuvar künün Sipsin bəxit gültesin Tuğan künün Künlüğüne dert düzütesin Senin her bir tuvar künün Sipsin bəxit gültesin Tuğan künün Künlüğüne dert düzütesin